Исәнмесез, пәнҗешәмбе 28 декабрь яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Бүген безнең программада. Ягу сезоны башланганнан бирле Казанда сөрем газы белән 27 кеше агуланган. Раз в час на какой-то короткий промежуток времени приоткрыть форточку и пустить в комнату свежий воздух. Күңелсезлекләр килеп чыкмасын өчен нинди кагыйдәләрне белеп тору зарур? Белгеч фикерен Шулпан Касыймова тыңлады. Яңа биеклек, яңа мөмкинлек. Самолеты Ту-204-214 себя зарекомендовали как эффективное среднемагистральное воздушное судно. Яңартылган Ту-204 самолетының уайлыкларын Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Әлмәт башлыгы Тимур Нугманов журналистлар белән очрашуда елга нәтиҗәләр ясады. Задача наша, еще раз говорю, в следующем году, я думаю, что мы обеспечим примерно 1,5 раза больше техники на маршрутах. Үтәлгән бурычлар һәм киләсе елга билгеләнгән максатлар турында Дилә Закирова. Яшелүзән районының Асиново бистәсендәге йортта газ шартлаудан зыян күргән ир-ат үлгән. Аның гомере бүген иртән РКБда өзелә. Ул бик авыр хәлдә була, тәненең 80% пешкән иде, исегезгә төшерәбез. Фаҗига бер атна элек килеп чыкты. Асиново бистәсендәге 2 катлы йортның бер фатирында газ шартлый. Аның дулкыны шул кадәр көчле була ки, хәтта диварның бер өлеше ишелеп төшә. Тәрәзәләр, ишекләр җимерелә. Шушы фатирда гомер иткән 62 яшьлек ир хастаханәгә китерелгән була, аны коткара алмадылар. Бу йорт яшәү өчен яраклы түгел. Бүген Яшелүзәннең башкарма комитетында хәбәр ителүләренчә, белгечләр экспертиза уздыра, фатирларга күченергә ярыймы, юкмы икәнне ачыклыйлар. Монда 24 кеше торган, 19-ына вакытлыча яшәү өчен торак бирелгән, бер гаилә әлегә кайда торачагын хәл итеп бетермәгән. Калганнары тәкъдимнән баш тарта. Фаҗига булган урында хукук сакчылары һәм куткаручылар да кизү тора. 8 фатир хуҗасы өйләреннән кирәк-яракларны алып чыга алган. Ел башыннан Татарстанда сөрем газы белән агулануның 48 очрагы теркәлгән, 99 кешенең сәламәтлегенә зыян килә, өчесе һәлак булган. Алар арасында балалар да бар. Күңелсез хәлләр күбрәк кыш көне була ди белгечләр. Шуңа ял бәйрәмнәрендә халыкны сак булырга чакыралар. Бигрәк тә газ колонкасы урнаштырылган фатир хуҗаларын. Анда йортлар Казанда 2000-нән артык сөрем газы белән агуланмас өчен нинди кагыйдәләрне истә тутарга кирәклеге турында Шулпан Касыймова. Ягулык сезоны башланганнан бирле Казанда сөрем газы белән агулануның 13 очрагы теркәлгән. 27 кеше зыян күрә, шуның 10-сы балалар. Бәхеткә, барысы да сау-сәламәт. Барлык күңелсез очракларда газ колонкасы урнаштырылган йортларда килеп чыккан ди белгечләр. Яңа ел ялларында сөрем газы белән агуланучылар тагын да артырга мөмкин. Чөнки кешеләр өйдә була, газны ешрак кулланачаклар. Шуңа гади кагыйдәләрне онытмау зарур. Нужно просто своевременно проветривать помещение. Бинаны вакытында җилләтергә кирәк. Урамда бик салкын булса да, берничә минутка тәрәзәне ачып алырга кирәк. Тәрәзәләр ябык булганда газ тулысынча янып бетсен өчен һава җитми. Шуңа сөрем газы җыела. Сөрем газы чыкса, ул аска төшә. Беренче булып балалар һәм йорт хайваннарына тәэсир итә. Аның белән агулану бик тиз, 15-20 минут эчендә үлемгә китергә мөмкин ди белгечләр. Но вот у нас есть люди, поборники красоты, которые... Еш кына кешеләр матурлык өчен вентиляция каналын һәм газ колонкасын үй җиһазлары белән каплый. Бу зур хата, ябык шкаф эченә һава керә алмый. Когда стоит она в шкафу, в закрытом... Һава йөрү каналын кәгазь куеп тикшереп карарга кирәк. Ул ябышып калырга тиеш. Күп фатирларда газ плитәсе өстенә өстәмә җилләтү җиһазлары урнаштыралар. Ул еш кына һава йөрү каналына тоташтырыла. Бу дөрес түгел ди белгечләр, чөнки су җылыту колонкасын, газ плитәсен һәм өстәмә җилләтү җиһазын бергә эшләткәндә төтен чыгу юлы тиешенчә суыртып өлгерми, аның тарту көче аз була. Нәтиҗәдә агулы газ бүлмәгә чыга. Узган шимбәдә хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Рөстәм Миңнеханов бу мәсьәләгә җитди игътибар бирергә кушты. Газовым и жилищным службам необходимо регулярно проводить проверки подключений абонентов к сетям, технический осмотр газового оборудования и систем вентиляции. Органам власти на местах следует обеспечить контроль за надлежащим исполнением работы обслуживающих организаций. К сожалению, часто причиной таких трагедий становится человеческий фактор. Важно усилить
разъяснительную работу с населением о недопустимости небрежного обращения с газом. Быел Татарстанда сирим газы белән агулануның 48 очрагы теркәлгән, 99 кешенең сәламәтлегенә зыян килә, 50-се балалар, 2 олы кеше һәм 1 бала һәлак була. Әгәр колонкалар сафтан чыккан икән, аны үз белдегең белән алыштыру тыела. Кышкы чорда агулану очрагы күбрәк, шуңа да морҗа һәм вентиляция каналларын түренә карап елга 1 яки 4 тапкыр тикшергә тиешләр. Газ җиһазларын елга 1. Шулпан Касымова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Татарстанга Арктикадан антициклон килә, ул хәзерге вакытта безнең республикада хакимлек иткән Төньяк Атлантика циклонын алыштырачак. Әлегә аның нәтиҗәсендә тотрыксыз һава торышы саклана. Бу шимбә һәм якшәмбедә һава температурасы тагын да күтәреләчәк. Синоптиклар көндез 0-га җитүен фаразлы, яңа ел төнендә исә кинәт суыта, температура -20-га кадәр төшәчәк. Гыйнвар аеның 1-нче атнасы кышкыча салкын булып килә. Татарстанда Яшел Үзән белән Түбән Визовой арасындагы боз кичүен кабат ачтылар. Көннәр җылыту сәбәпле боз өстеннән хәрәкәтне декабрь уртасында вакытлыча туктаттылар. Хәзер ул тәүлек әйләнәсе эшли, аннан бары тик җиңел автомобильдә генә узарга була. Исегезгә төшерәбез, көннәр җылытканчы Татарстанда 2 генә җир өсте юлы эшли башлаган иде. Яшел Үзәннең Түбән Визовой һәм Мамадыш районының Соколка авылы янында. Әлегә берсе генә ачык. Бүген башкаланың Габдулла Тукай исемендәге халыкара аэропортында истәлекле вакыйга Казанның авиация заводында төзекләндерелгән Ту-214 самолеты кулланылышка тапшырылды. Һава техникасының хуҗасы аны Россия авиакомпаниясына бирә. Самолетны дәүләт программасы буенча төзекләндерәләр. Аның нигезендә Россиядә берничә судны сафка бастырачаклар. Искәртеп узабыз, 2022 елда санкцияләр белән бәйле төстә чит ил самолетлары Россиягә кертелми башлады. Запас частьләр белән тәэмин итүне дә шикләделәр. Яңартылган самолетны Казан аэропортында Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Самолет иң ышанычлы һәм имин транспорт чараларының берсе, бу инде күп еллар дәвамында исбатланган мәгълүмат. Һәм тиздән Ту-214 самолетына утырган пассажирлар да әлеге сүзләрнең дөрестлегенә инаначак. Һава аланында Ту-214 самолетын кулланышка тапшыру турында килешү имзалана. Бу очкыч Казанның авиация заводында төзекләндерелгән. Судны үзе 2009 елда җитештерелгән. 2017 елга кадәр пассажирлар ташыган. Ту-214ның яңадан очышка чыгуы федераль масса күләм мәгълүмат чараларында да зур кызыксыну уяткан. Мәскәүдән Казан аэропортына 30дан артык журналист килә. Төп сорау яңартылган самолетның ышанычлымы, юкмы икәнлеге. Данное воздушное судно не уступает. Әлеге һава судносы чит ил самолетларыннан бер нәрсәсе белән дә калышмый. Ту-214 ул инде сыналган техника. Безнең авиакомпанияларны күптән куллана һәм яңадан кулланылышка керүләрен хуплыйбыз. Аларга өметләр зурдан. Успешную историю эксплуатации данных типов. Россиягә карата кертелгән санкциялар илдәге авиасәнәгатьне тиз арада үстергә этәргеч ясый дип белгечләр. Иске самолетларны яңарту буенча дәүләт программасы гамәлдә. Казнадан 15 миллиард сум акча бүленгән. Ту-214 белән бергә аны 124, Ил-96, Ту-204 тә күккә күтәреләчәк. Самолет, как говорится, восстановлен. Аны яңарту буенча зур эшләр башкарылды. Барлык системалары, двигателе, идарәсе, иминлек ягыннан ныгытылды. Кыскасы, бу өр яңа самолет дияргә була. Очкычка яңа сулыш өргәннәр бүген яңартылган һава судносы белән журналистларны таныштырдылар. Устанавливаем самолет здесь, на Казанской земле. Бу самолетны башта Казанда җитештергәннәр, аннан соң яңартканнар. Рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Бу чит ил очкычларына лаеклы алмаш дияргә була. Яңартылган салон 194 пассажирга исәпләнгән. Бөтен уңайлыклар бар. Заманча навигация һәм коткару җиһазлары урнаштырылган. 2024 елда Казанда 20 Ту-214 самолеты җитештерергә планлаштырыла. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. М7 трассасының Татарстан аша уза торган өлешендә 13 җир өсте кичүе күперенең өстен ясап бетерделәр. Төзелеш Түбән Кама һәм Чаллыны урап узучы участокта бара. Хәзер кичүләрдә баскычларны урнаштыра башлаганнар, лифт шахталары нигезләрен салалар. Соңыннан белгечләр кичүнең җәяүләр йөри торган юлын төзи башлаячак. Физик мөмкинлеге чикләнгән кешеләр өчен пандус һәм махсус күтәртмә җайланма да куелачак. 126 чакрым озынлыктагы юлда 22 шундый кичү булырга тиеш. Алар Питрәч, Балык бистәсе, Мамадыш һәм Алабуга районнарында төзелә. Эшне киләсе елга тәмамлау бурычы куелды. Әлеге трасса төзелеше хакында Марат Хыснуллин М12 магистрален ачу тантанасында транспорт министры Фәрит Ханифов белән журналистлар белән очрашуда да сөйләде.
У нас хороший пример, что когда мы начали строить дорогу, Татарстан выступил с инициативой связать трассу М5 и М7. Без юлны төзи башлагач Татарстаннан М7 һәм М5 трассаларын тоташтырырга була дигән тәкъдим килде. М5 автомобильләр иң күп йөри торган юлларның берсе. Киләсе ел урталарына М5тән М7гә чыгып була торган юл ачылачак. Ул 150 чакрымга сузылган. Монда 30% акчалар төбәкнеке, тагын 30 инвестицияләр, 30 федераль бюджеттан. Обходы Нижнекамска набережных Челнов. Түбән Кама белән Яршалыны урап уза торган юлда Шулман елгасы аша яңа күпер төзеләчәк. Ул 300 чакрымлык. Төзүчеләр аны киләсе ел ахырына кулланылышка тапшырырга ниятли. Строители говорят, что к концу 2024 года этот мост тоже в графике закончится. Республиканың зур шәһәрләрендә җәмәгать транспорты мәсьәләсе кискен тора, автобуслар, аларның шоферлары, кондукторлар җитми. Әлбәттә, бу проблема ниһаять хәл ителә башлады. Бу көннәрдә районда 7 яңа газель автобусын маршрутка җибәрделәр. Алар авылларга йөрәячәк. Заманча транспортны республика рәисе Рөстәм Миннеханов ярдәме белән сатып алганнар. Киләсе елда тагын 9 Нефас машинасына заказ бирәчәкләр. Район башлыгы Тимур Нугманов яңа елга максат һәм бурычлар турында журналистлар белән очрашуда сөйләде. Матбугат әһелләре аннан күн проблемаларның хәл ителеше турында да сорый. Җитәкче җавабы Әдилә Закирова репортажында. Автобуслар ребят инде яңа слушай, яңа автобуслар. Фәниз Вәлиев шәһәр яны автобусларын 40 ел йөртә. Моңа кадәр зур машиналар белән идарә иткән. Юлда туктап калган чаклар күп булды. Яңа уңайлы автобусларга пассажирлардан бигрәк без шатланабыз ди ул. Фәниз Вәлиев заманча транспорт ачкычын беренчеләрдән булып алды. Фазада йөрдек, межгородта да йөрдек, пригородта да, вакытта да йөрдек. Җылы автобуслар кадәр инде. Шәһәр халык довольны йөриләр, рәхәтләнеп йөриләр барсы да. Әлмәткә 7 газель машинасы кайтарылган. Алар шәһәр яны рейсларына көненә берничә тапкыр чыгачак. Бута, Кузай, Көлшәри, Бишмунча, Миңлебай, Яңа Никольск һәм Васильевка авылларына йөриләр. Бу шәһәрнең 70 еллыгына республика рәисе Рөстәм Миннеханов ярдәме белән ясалган бүләк. Әлеге 7 автобус кына җәмәгать транспорты җитмәү проблемасын тулысынча хәл итә алырмысың? Бүген әлеге сорау Тимур Нугмановның журналистлар белән очрашуында да көн кадагында булды. Быел район башкарма комитеты 45 яңа транспорт алган. 32се хәзер шәһәр буйлап хәрәкәт итә. Киләсе елда тагын 9 Нефас автомобилен сатып алачакбыз дип ышандыра җитәкче. Әмма хәзер төп проблема кадрлар кытлыгы икән. Сегодня решений простых нет. Водителей мы дополнительно сегодня обучаем. Бу проблеманы бүген генә хәл итә алмыйбыз. Көчебездән килгәнчә эшлибез. Йөртүчеләрне һәр даим укытып торабыз. Андый шоферлар шәһәр транспорты белән идарә итә. Кешеләрне бу эшкә тагын ничек җәлеп итеп була? Без хәзер шуның турында уйлыйбыз. Киләсе елда тагын беренче автобуска заказ бирдек. Алар белән идарә итәргә шоферларны бүгеннән үк әзерлибез. Полтора раза больше техники на маршрутах. Оно по многому проблему начнет решать. Пришел врач из Челнов, говорит, ситуация не изменилась. Журналистлар шәһәрнең бердән-бер бала табу йорты язмышы белән дә кызыксынды. Соңгы елларда Әлмәт хатын-кызлары сабыйларын башка шәһәрдә таба икән. Булачак аналар җитәкчелектән һәм начар шартлардан зарлана. Әмма шәһәр башлыгы бу проблеманы күзәтеп барабыз. Ул хәзер иң мөһим мәсьәләләрнең берсе диде. Решение будет приниматься в ближайшее время. Бала табу йорты буенча сөйләшүләр бара. Баш табиб алышынмады. Ул озак вакыт ялда иде. Хәзер эшкә чыкты. Перинаталь үзәктә проблемалар бар. Беренче чиратта алар коллектив белән бәйле. Анда низаклар чыккан. Без кискен карарлар кылмаска тырышабыз. Хезмәткәрләр белән җентекләп эшлибез. Быелгы социаль-икътисади күрсәткечләр буенча Әлмәт республика районнары арасында беренчеләр рәтендә 125 мең квадрат метр мәйданда тора кулланылышка тапшырылган. Безнең ишегалды программасы буенча 41 йорт төзекләндерелә, 2 мәктәп һәм яшьләр үзәге ремонтлана. Киләсе елда Әлмәттә яңа социаль объектлар ачылачак. Бу төзекләндерелгән су саклагыч территориясе, футбол манежы һәм триатлон үзәге, яңа велосипед трассасы. Әлмәттә Әдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Бүген Яршалыда шәһәр советы утырышыбызда анда мэр Ноэль Мәгдиев автоколаның социаль-икътисади күрсәткечләренә бәя бирде. Депутатлар белән 2024-2025 еллар бюджетына үзгәрешләр кертү турында фикер алышалар. Муниципаль өлкә хезмәткәрләренә өстәмә түләү билгеләргә ниятлиләр. Шулай ук Яршалының янган автобазарында зыян күргән эшмәкәрләрне салымнан азат итәргә кирәк дигән фикергә киләләр. Без зыян күргән эшмәкәрләрне 2022-2023 еллар өчен физик затлар түли торган милек һәм җир салымыннан азат итәргә ниятлибез. Аларга ярдәм итү безнең бурыч.
Утырышта махсус хәрби операция темасына да тукталдылар. Хәзер СВОда Яршалыдан 2000 ир егет катнаша, шәһәрдә хәрби гаиләсендә дөньяга килгән һәр бала өчен 100 мең түләнә, ярдәм чаралары киләчәктә дә гамәлдә булачак дип белдерделәр утырышта. Питрәшнең Богородицкидагы кысан мәктәбенә ремонт кирәк, анда санитар һәм янгынга каршы таләпләр үтәлми, балалары тиешле нормадан 2 тапкыр артык булган уку йорты проблемасы якын арада хәл ителәчәкме? Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы мәкаләне укып белә аласыз. Илдар Россия президенты вазифасына кандидатларга теләктәшлек белдереп, имзалар җыю дәвам итә. Бүген үзәк сайлау комиссиясендә бюллетенне торачак сейф пакетларны саклау өчен өстәмә механизм уйлап таптык дип хәбәр иттеләр. Алар махсус маркалар кебек эшләнгән. Ил президенты вазифасына кандидатларның 9-ын партияләр тәкъдим иткән, калган 24-е үзләрен үзе. Шул исәптән Владимир Путин да. Үзәк сайлау комиссиясендә әйтүләренчә, аның ышанычлы кешеләре арасында 346 шәхес бар. Бу җәмәгать эшлеклеләре, артистлар һәм сәясәтчеләр. 23 декабрьдән башлап аның тарафдарлары ил буенча шул исәптән Татарстанда имзалар туплый. Мондый мобиль пунктлар Яршалының 3 сәүдә үзәгендә булдырылган инде. Алар 21 гыйнварга кадәр эшләячәк. Махсус хәрби операция барган чорда Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге Лисичанск һәм Рубежная шәһәрләренә 2000 тоннадан артык йөк җибәргән. Бу һәр кайсында 12 машина булган 19 колонна дигән сүз. Илнең яңа территорияләрендә яшәүче халыкка иң беренче ярдәм дә Бердәм Россиянең төбәк бүлегеннән җыеп җибәрелгән була. Һәм аның мохтаҗ кешеләргә барып җитүен контрольдә тотабыз дип партияның башкарма комитет җитәкчелеге. Бүген монда еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясадылар. Партиягә керүче Татарстанлар саны ел сайын арта. Алар 126 мең кешегә җиткән. Бердәм Россия фракциясе депутатлары халык программасының үтәлешен контрольдә тота. Ул сайлаучыларның гозурлары нигезендә 2021 елда кабул ителгән иде. Бердәм Россиянең быел конкрет булды эшләре. Илкүләм проектларны тормышка ашыруда бик зур булды файдасы, әһәмияте. Партия десантлары уздырып, һәрбер социаль объектны, ул ремонтмы, яңа объектлар төзүме, аларда катнашып, контрольдә тотып, менә шушы эшләрдә катнашты. Алабугада идән өслеге эшләнмәләрен җитештерә башлыйлар. Проект Республиканың инвестиция венчур фонды һәм сәнәгатьне үстерү федераль фондының ташламалы займын кулланып тормышка ашырыла. Инвестицияләр күләме 172 миллион сум. Әлеге проект чит илдән кертелгән продукциягә алмаш чыгаручы җитештерү буларак гамәлгә куела. Элек чит илдән кертелгәнне үзебездә җитештерү өчен буш урында барлыкка килгән проект. Биредә айына 9000 квадрат метр продукция чыгарга җыеналар. Киләчәктә 200 меңгә җиткергә исәплиләр. Моның өчен икенче линияны кулланышка кертәчәкләр. Монда чыгарылган идән япмалары паркет, линолеум һәм кафельнең өстенлекләрен үзенә җыйган. Уникальность технологии в первую очередь, которая завязана на том, что это экологически чистый продукт, что у нас полностью безотходное производство. Мондагы технологияләрнең үзенчәлеге, анда калдыклар юк. Экологиягә зыян килми. Моннан тыш продукция ламинат һәм керамогранитка яхшы алмаш. Эшләнмәләр дымлылыкка чыдам, куллануда гади һәм башка аналогларына караганда очсызрак. Проектка гомуми инвестицияләр күләме 172 миллион сум булган, 29 миллион сумы сәнәгатьне үстерү фондыннан, 12 миллиона инвестиция венчур фонды күчергән финанслар. В 2023 году повысился интерес производственных предприятий к программам. 2023 елда фондның программалар белән кызыксыну артты. Бу төбәк фондларын финанслау лимиты күбәю белән дә бәйле. Барлыгы 14 проект каралды. 9-ын хупладык. Шуның икесе Алабуга икътисади зонасында. Барлыгы 900 миллион сумлык проект финансланган. Бу пластмасс җайланмалар, кабель сузу продукциясе, конкурс техникасы өчен кирәкле детальләр, автомобиль җайланмалары. Алабуга икътисади зонасында бүген импортны алыштыра торган 30 төрле җитештерү бар. Барлыгы 16 мең эш урыны булдырылган. Узган ел резидентларның кереме 138 миллиард сумны тәшкил иткән. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Республикада спиртлы эчемлекләр кулланып үлүчеләр 3%-ка кимегән. Бу хакта бүген Татарстан дәүләт алкоголь инспекциясендә хәбәр иттеләр. 10 ай эчендә спиртлы сыйлыклардан 459 кеше зыян күргән, 174 кешенең гомере өзелә. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 11 очракка кимрәк. Исегезгә төшерәбез. Бу елның июнендә Мистер Сидер эчеп, Идел буе төбәкләрендә 106 кеше агуланган иде, 36-сы һәлак була. Бәхеткә араларында татарстанлылар юк иде. Моны республикада исерткечләрне тиешенчә тикшерү һәм аларга маркировкалау билгеләре булудагын тәргиш биргән.
Өзебезнең республикада Росалкоголь регулирование деген система белән российский үткәрә башладык эксперимент. Һәрбер җитештерелгән пивоның кегаларда маркировать итә башладык. Гознакның специаль маркасы белән аларны маркировать итә башладык. И һәрбер сатылган кега ул безнең учетта кем чыгарган аны, кайсы кибеткә ул кигән, кем аны керткән, и бөтен аның юлы күренеп тора иде. Шуңа күрә ул безнең рынокка кермәде. Бүген Дәүләт алкоголь инспекциясендә кулланучылар хукукларын яклау буенча журналистлар бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Җиңүчеләр арасында хезмәттәшебез Илдар Сафиуллин белән Болгар радиосы алып баручысы Люция Шәрәфиева да бар. Аларның эшләре үткен сүз номинациясендә югары бәйләнә. Бүген Казанда республика журналистларының ышаныч һәм иминлек дип аталган конкурсына нәтиҗә ясадылар. Быел ул 21нче тапкыр уздырыла. Былтыр аварияләрдә 306 кешенең гомере өзелгән. Быел 275 кеше һәлак була. ЮХИДИ идарәсендә хәбәр итүләренчә, соңгы 10 елда Татарстан юлларында һәлак булучылар саны кими. Рөстәм Гарипов әйтүенчә, монда журналистларның да өлеше зур. Репортаж тапшыру һәм мәкаләләрдә хәбәрчеләр юлда йөрү кагыйдәләре, бу өлкәдәге яңалыклар һәм таләпләрне бузуның куркыныч нәтиҗәсе турында сөйли. Быел конкурска бөтен Татарстаннан 500 иҗади эш җибәрелгән. Матбугат, интернет, телеканаллар һәм радиостанцияләр хезмәткәрләрен 9 номинациядә бүләкләделәр. Вы не гонитесь за каким-то сиюминутным успехом. Сез тиз арада ирешелә торган уңыш артыннан кумыйсыз, кешеләргә кызыклы видеоматериалларыгыз аша белем бирәсез, юл хәрәкәтенең имин булырга тиешлеген аңлатасыз. И это очень сильно, и это очень круто. Мы должны заниматься общим делом. Без бер юнәлештә эшләргә, кешеләрнең гомерен саклап калырга тиеш. Татарстан юлларында зыян күрүчеләр саны азрак булсын өчен, халыкка юл хәрәкәтенең фәлсәфәсен һәм мәгънәсен аңлатырга, юлда бер-береңне хөрмәт итәргә өйрәтергә кирәк. Журналистларсыз моңа ирешеп булмый. Без журналистов это, конечно, сделать невозможно. Призлы урыннарына хезмәттәшләребез Татарстан хәбәрләре һәм Новости Татарстана тапшырулары хәбәрчеләре яулады. Юллар сагында номинациясендә Рания Абдрахманова беренче, көндәлек юллар номинациясендә Ромин Шайдуллин беренче урын алды. Илдар Сафиуллин белән Нәфисә Миняҗева балалар өчен имин юллар номинациясендә икенче һәм өченче урыннарга лаек булдылар. Айлия Хайретдинова махсус призга ия, шулай ук Вызов 112 тапшыру һәм Болгар радиосының хезмәттәшләребез дә аерым билгеләп үттеләр. 23 елда безнең юл хәрәкәтләре кими, үлгәнләр, тән җәрәхәтләр алучылар арасында да без кимидек. Без әлбәттә без әйтәбез сезгә рәхмәт, бергә сезнең белән эшләп без шул показательләргә килдек. Барсына без исәнлек телибез. Иң беренчедән юл кагыйдәләрен бозмаска, исән-сау булырга шул безнең бер теләк. Казанда тагын бер чыршы шәһәрчеге ачылды. Ипподром мәйданы хәзер тылсымлы кышкы патшалыкны хәтерләтә. Балалар өчен дә, өлкәннәргә дә бирдә төрледән-төрле күңел ачу урыннары булдырылган. Үзәктә Кыш баба йорты урнала. Казанлылар чыршы бәйрәмендә ничек күңел ачты? Яңа ел ялларында монда нинди чаралар узачак? Бу хакта тулырак Лияна Бахтиева. Казан ипподромында яңа ел мөхите. Монда чыршы шәһәрчеге булдырылган. Олылар да, балалар да күңел ача. Танцевала в круге. Смешно. И весело. Не скучно. Шәһәрчекнең үзәгендә 20 метр биеклектәге чыршы утларын кабызды. Янәшәдә генә Кыш баба йорты урын алган. Монда керергә теләүчеләрдән чират җыелды. Һәр кеше шигырь сөйләп, фотога төшәргә һәм Кыш бабай кулыннан бүләк алырга тели. Һөнәрчеләр ярминкәсендә казанлылар һәм кунаклар якыннарына бүләкләр сайлый алды. Балалар исә аттракцион паркында күңел ачты, таудан шуды, кечкенә поезд һәм атларда йөрде. Идеально! Замечательно! Все очень понравилось, все очень хорошо. Бәйрәмгә гаилә белән килдек. Оештыручылар бик яхшы әзерләнгән. Ачылыш тантанасын балалар бик яратып карады. Бераз суыткач, монда күңел ачу майданчыклары тагын да артачак ди оештыручылар. В связи с погодными условиями немножко оттягивается открытие катка. Салкын булмау сәбәпле шугалакның ачылуы кичектерелде. Әмма ул һичшиксез биредә булачак. Моның өчен бөтен әйбер әзер инде. Бераз суытсын гына. Казанлыларга ошар дип ышанам. Казандагы иң зур Кыш бабай ипподром янәшәсендә урын алган. Аның биеклеге 10 метр. Чыршы шәһәрчеге монда гыйнвар уртасына кадәр эшләячәк. Лияна Бахтиева, Лейсен Саитова, Яңа гасыр каналы.
Татарстан районнарында да яңа ел тамашалары гөрли, Балтач халкы бәйрәмчә бизәлгән чаналы атларда кышкы парадка чыкты. Аларга кыш бабай белән кар кызлары утырган, әтнәдә яшәүчеләр дә күңелчә бәйрәмчә бизәлгән транспортта йөреп, районда яшәүчеләрнең кәефен күтәрделәр. Парадка җиңел машиналарда да, йөк автомобильләрендә дә чыкканнар иде. Алар бер-бер арты тезелеп, утларын кабызып һәм кычкыртып узды. Кыш бабай белән кар кызлары халыкны йөк машинасының алдына басып һәм тракторның шүмешенә утырып сәламлый. Пәнҗешәмбе хәбәрләре шундый булды. Безнең иҗат төркеме бүгенгә үз эшен тәмамлый. Һава торышы турында мәгълүматны Рәдис Гарипов җиткерер. Аннан соң хоккей матчы башлана. Ак Барс белән Металлург уенчылары көч сынашачак. Требуются сотрудники на прием и распределение товаров на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется. Мы всему вас научим. Скачай приложение WebJob, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Жар, кашель. Что это? Грипп, ковид или ОРЗ? Найти ответ помогут в Гемотест. Общий анализ крови и маркер воспаления за 220 рублей. Диагностика инфекции со скидкой 20%. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. Недавно я для себя открыла Санчи. Упадок сил, не хватает жизненной энергии. Есть решение. Санчи. Сокровище китайской традиционной медицины. Санчи. Источник энергии и долголетия. Магазины Сернурского сырзавода поздравляют всех любителей сладкого с Новым годом и Рождеством. Со 2 по 15 января 2024 года дарим выгодные предложения на торты. Цена 424 рубля. Проводи новогодние каникулы вместе с магазинами Сернурского сырзавода. Бердәм Россия татарстанлыларны якынлашып килүче яңа ел белән котлый. Исәнлек, саулык, иминлек тели. Бергә без барлык авырлыкларны да җиңеп чыгачакбыз. 209. 180. Одни жилы. По ГОСТу. 250. 210. 700 грамм. Честный килограмм. 110. 80. Химия. Натуральный. Это победа. Да, это победа. Холодильник нужен? Подпишись на газету «Республика Татарстан». Предъяви квитанцию, участвуй в розыгрыше, забирай призы. Двухкамерный холодильник, морозильная камера, сумка-термос за подписку на полугодие. Индекс подписки смотри здесь. Стоп, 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 музыка. Уже в январе концерты Зульфии Чачаевой и Ислама Мальсуйгенова в городах Татарстана. Информация на сайте наконцерты.рф. Цветочный магазин «Теплица». Всегда свежие цветы для любых радостей жизни. Авторские букеты, композиции в корзине или коробке. Приятные мелочи и трогательные подарки в дополнение к букету. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда киләсе тәүлектә һава шартлары үзгәрмәячәк диярлек. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Татарстан Республикасының яшьләр эшләре буенча министрлыгы цифрлы психологик ярдәм хезмәтен тәкъдим итә. help-online-rt.ru порталына кирип, онлайн режимда түләүсез югары квалификацияле психолог киңәшләре сезнең өчен. Сез ялгыз түгел, ярдәмгел янәшә. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Биектау, Арча һәм Кукмарада болытлы булачак. Кар көтелә. Көндездә, төнләдә температура бер төрле була. 6-8 градус салкын. Буа, Апас һәм Тәтештә дә болытлы, әмма бераз җылырак булачак. Көн дәвамында 4 градустан 5 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Яңа Чишмәдә болытлы. Урыны белән кар. Көндез 5-6 градус салкын, төнләдә шундый ук температура. Ярчаллы, Менделеевск һәм Әгерҗедә болытлы, көндездә, төнләдә минус билгесе белән 7-10 градус фаразлана. Әлмәт, Азнакай һәм Урыссуда көндездә, төнләдә 5-6 градус салкын. Монда да кар явачак. Республиканың туристик шәһәрләрендә уңайлы һава торышы көтелә, әмма көчле җил исәчәк. Зиядә болытлы, кар, температура көндез -5, төнлә -6 градус. Болгарда да шундый ук күренеш, кар ява. Көндез 5 градус, төнлә 6 градус салкын. Алабугада тәүлек дәвамында -6 градус көтелә. Монда да кар вәгъдә ителәр.
Казанда болытлы була, біраз қар явашақ, күндізді түнледі температура 1-5 градус салқын. Атмосфера басымы нормадан біраз түбәнірек, ол түркіміш бағанасының 745 мм тәшкел етешек. Жел күн батыштан секундына 4 метр тирәсем. Дымлылық 85%, жернің магнит қыры тұтырықлы. Әліге міне шулар, мен сіздің білән саубылашам.